إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له واشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد Барча мактау хәмед сәнәләр безне юктан бар кылып, шушы галәмнәр белән идарә итеп, төрледән төрле нигъмәтләрен биреп торучы Раббыбыз Аллаһы Тәгаләнең бер үзенә генә тиешле, безгә җәннәт юлын күрсәтеп калдырган, хәләл белән хәрамны бәян кылган, Коръән хөкемнәрен өйрәтеп калдырган сөекле пәйгамбер саллаллаху рухына, аның әһлел бәйтенә түребездән чыккан салават шәрифләр барып ирешсә иде. Менә әлхәмдүлилләһ, Аллаһка тагын бер тапкыр мактау, атнаның иң хәерле көннәренә ирештек. Шушы җомга көне дә безгә тагын да Аллаһка якынаерга, тагын да күбрәк аңа изгелек кылырга бер фазыйләтле көн булсын иде. Һәм менә инде әлхәмдүлилләһ берничә көннән иң мөбарәк, иң хәерле көн айларның берсенә керәчәкбез. Аллаһы Тәгалә барчабызга да шушы мөбарәк айга барып ирешергә, керергә насыйп итсен иде. Һәм менә мусульман кешесе шушындый гыйбадәт сезоны диек, Аллаһы Тәгалә өндәгән хәерле кичәләр, көннәр булса, һәрбер мусульман кешесе белергә тиеш. Менә бу айда, менә бу көннәрдә, менә бу төндә нәрсә эшләргә һәм үзен ничек тотарга тиешле. Һәм шуңа да без менә бу айны берничә көннән каршы алганга күрә дә менә нинди ай сон бу ай? Без нәрсә эшләргә тиеш? Үзебезне ничек тотарга тиеш без? Һәрберсен бәйнә-бәйнә белеп, шушы пунктларга шушы пунктларга туры китереп бу айны э, яшәп үткәрергә үҗәт булырга бурычлыбыз. Шуңа күрә Рамазан ае дигәч тә без инде иң беренче мусульманнар кешесе белергә тиеш һәрбер Аллаһка ышанган, инанган, иманга килгән һәм сәламәтлеге булдыра алса, сәламәтлеге рөхсәт итсә диек, ул да булса иң беренче нигезе ураза. Аны нәрсә, әгәр дә ул тота ала икән, сәламәтлек ягыннан бернинди кимчелек тә юк икән, табиблар да диагноз куймаган, дарулар да эчәсе юк, шулай бит, яки эчәсе булса да иртә кичен, әмма көндезен ул дарусыз үткәрә ала икән, шундый куәте, көче бар икән, ул шушы айны Шушы сәхәр тамам дигән пункт бар бит безнең анда язылган. Шулай бит? Ягъни сәхәр тамам иртәнге намазның кергән вакыты. Шушы вакыттан алып ахшам намазына хәтлек ашау эчүдән һәм җенси мөнәсәбәткә керүдән тыелырга тиеш. Рамазан аеның, димәк, иң беренче бурычы ул да булса ураза тоту. Ашау-эчүдән тыелу. Аллаһ Тәгалә Коръәндә әйтте, 185 нче аятендә, карагыз, кемгә мөрәҗәгать итә? Иман әһелләренә. Я әйюһәлләзина аману ди, эй иман китерүчеләр ди. Хакыйкый Аллаһ Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанып, инанып яшәгән кешеләргә Аллаһ Тәгалә мөрәҗәгать итә. Эй иман китерүчеләр ди. Кутибә алейкумус сияму ди. Сезгә ди, шушы айда ди, Рамазан аенда яны ураза тоту фарыз булды ди. Кәмә кутибә аләлләзина мин кабликум ди. Сезгә хәтлек булган кавемнәр, сезгә хәтлек яшәгән кавемнәргә дә фарыз булган кебек ди, сезгә дә бу айда ураза тоту фарыз булды. Димәк, ул Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи вәсәлләмгә хәтлек яшәгән кавемнәр бар иде, шулай бит? Һәм аларга да шушы гыйбадәт фарыз иде. Алар да ураза тотарга тиеш. Әмма бүтән төрле юл белән, бүтәнчәрәк инде. Әмма менә бүген без ничек тотабыз, ул менә бүген мусульманнар тотарга тиешле булган ураза. Ләалләкум тәттәкун, бәлки сез тәкъвалардан булырсыз ди. Менә нәрсә ул тәкъвалык, ни өчен кирәк ул, без аны әле менә ваазның ахырындарак сөйләрбез. Әмма монда беренче, димәк, аңларга тиешбез. Мусульман кешесе Рамазан аена ирешә икән, димәк, нишли? Сәламәт икән, ураза тотарга бурычлы. Иң беренче бурычыбыз. Искәрмә кемнәргә? Авырту кешеләргә, мосафир кешеләргә. Һәм инде хатын-кызларга, әгәр дә аларның күрем вакыты икән, нифас вакыты икән, алар шулай ук ураза тотмыйлар. Әмма син сәламәт икән, тота аласың икән, син все, бу айны ашау эчүдән, җенси мөнәсәбәткә керүдән иртәнге намаздан алып, кояш баеганча хәтлек тыелырга тиеш. Әгәр дә син иманлы кеше икән. Гозер була алмый шушы ике сәбәп: авырту һәм сәфәр. Һәм инде галимнәр өченчесен кертәләр инде, авырту, әй, картлык сәбәпле. Мәсәлән, кайбер кеше 90 яшьтә, все, организм уже не позволяет, шулай бит. Тота алмый ул. Бу вакытта шулай ул фидия гына түләргә тиеш. Димәк, өч сәбәп безнең: авырту, сәфәр һәм картлык сәбәпле инде. Әгәр дә эштә анда ниндидер спортсменнар әйтә, без спорт белән шөгыльләнәбез, безгә ярыймы диләр. Спортта һәм башка төрле гамәлләр дә безгә исключение, искәрмә була алмый. Без инде ураза тотырга бурычлыбыз. Икенче пункт. Нәрсә эшләргә тиеш Рамазан аенда мусульман кешесе? Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә: "Шәһр Рамадан аллази унзила фихил Куръан һудал линнаси ва байинати минал һуда вал фуркан" ди. Хаклыкны ялганнан аера торган, дөрес яшәү, туры юлны күрсәтә торган Коръән ди, ачык дәлил ди, иңде ди Рамазан аенда. Димәк, яшәү кануны, ничек бу тормышта кеше үзен тотарга тиеш, нәрсә аңа ярый эшләргә, нәрсә ярамый, аның рухияте өчен, күңеле, калебе, җаны өчен нәрсә файдалы, киресенчә нәрсә зыянлы, сәламәтлеге өчен нәрсә аңа файда китерә һәм киресенчә инде тискәре йогынты ясый, без каян беләбез? Коръәннән. Һәм шушы мөбарәк кешене дөрес юлдан алып бара торган, шушы дөрес юлны күрсәтә торган шундый изге китап кайчан инде шушы мөбарәк айда. Һәм шуңа да мусульман кешесе Ураза тотканнан тыш, бик вакытын сарыф итәргә тиеш шушы китапны укуга, өйрәнүгә. Булдыра алганча күбрәк. Чөнки бу айда иңгәч, бу айда аны күбрәк уку да аерым бер фазыйләткә ия. Чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи дә шушы айда Коръәнне укып чыга. Сахабалар да, галимнәребез дә берничә тапкыр Коръәнне укып чыга торган булганнар. Бу бик мөбарәк китап. Менә тормыштан бер мисал китерәсе килә. ДНСка барып, берәр җиһаз сата торган кибеткә барып, берәр җиһаз алабыз икән, микроволновый печмы анда, кер юу машинасымы, посудомойкамы, яки автосалоннан өр-яңа машина алып кайтабызмы, безгә һәр вакытта да нәрсә бирәләр? Шундый бер китапчык бирәләр, шулай бит, кечкенә генә брошюра инде. Әмма укымыйбыз инде без аны, шулай бит. Җиһазны ваткач, килеп чыккач кына ачып карыйбыз. Ә, моны болай эшләтәсе булган икән. Белмәдем бит. Кара, шуны белмичә ваттым дибез. Шулай бит? Ягъни аны бирәләр безгә шушы җиһазны озак еллар буе бәрәкәтле итеп, яхшы итеп кулланыр өчен. Ну, как всегда, инде без мин-минлек кешеләр нәрсәгә ул миңа дибез, шулай бит? Мин болай да беләм дибез, мин аны болай да эшләтәм дибез. Тотып атабыз, аннары килеп чыга бер-ике елдан, ул гарантия буенча әле ун ел эшләргә тиеш ие, но безнең нишләптер эшләмәде, тегеләрне гаепли башлыйбыз. Килгәч әйтә, ә нишләп укымады? Монда бит язылган ие. Шулай бит, моны салырга ярамый, болай итәргә ярамый дип, ах дибез. Менә кеше тормышында шулай. Мин беләм, ничек яшәргә кирәк. Шулай бит. Коръәнсез дә яшәп була дип яши башлый да, шуннан килеп терәлә тормыш көймәсе, шулай бит, берәр айсбергка. Я сәламәтлеге какшы, я тормышы бармый, я эше бармый, связь да булыша алмый, акчасы да булыша алмый, врачка да түләп карый, дусты белән дә сөйләшеп, я тазара алмый, я диагноз куя алмыйлар, я дәвалана алмый, я бизнесын коткара алмыйлар, тегендәге абзыйлар. Шулай бит, шуннан мин-минлек, тәкәбберлек әз генә инде төшә башлый җиргә таба, карале. Акчадан да, абзыйдан да, связьдан да бөтен нәрсә тормый икән дип. Шуннан нишли башлый? Кайта башлый шушы Аллаһның китабына, Аллаһның диненә әзрәк караштыра башлый. Нәрсә ярый икән, ничек кәсеп итәргә ярый, нәрсә ярамый. Нинди ысуллар белән дәваланырга ярый, нинди ысуллар белән дәваланырга вообще Аллаһ Тәгалә хуп күрми. Но инде килеп терәлгән тормыш җимерелгән булырга мөмкин, шулай бит? Әмма Аллаһ аңа да карамастан әле рәхимле, кичерергә мөмкин, сине бастырырга мөмкин, дәваландырырга мөмкин. Менә шушы җиһаз белән булып чыкмасын өчен, җиһазны яра яңаны алып, була тормышны бозып куйсак, шулай бит. Менә рәхәт чагында Аллаһны таный белергә, тормышыбызга Аллаһны кертә белергә кирәк. Тәгарраф иля Аллаһ фи раха ягрифука фи шиддә диде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва Рәхәт чагында ди Раббыңны бел ди. Авыр чагында Аллаһ сине ди белер, онытмас ди. Ягъни авыр чагында Аллаһ сине ди догаңны җавапсыз калдырмас ди. Шуңа күрә менә бу китапны бигрәк тә шу Рамазан аенда беләбез икән гарәпчә укыйк. Белмибез икән инде тырышыйк тәрҗемәсен булса да укырга. Чөнки бу ай Коръән ае. Беренчесе ураза булса, икенчесе Коръән ае. Гарәпчә беләбез икән, укыйк бер битен гарәпчә, карыйк татарчасын. Татарча аңламыйбыз икән, русчасын. Нәрсә Аллаһ Тәгалә әйтә шушы аятларда? Чөнки бит әле Рамазан ае Аллаһның күп итеп зикер итү дә ае. Чөнки уразабыз тагын да саваплырак, камилерәк, дәрәҗәлерәк, фазыйләтлерәк, зур дәрәҗәләргә күтәрелә, Аллаһны күбрәк зикер иткән саен. Теге пәйгамбәр саллаллаху сорадылар бит бер сахих хәдисендә. Кемнең уразаласы ди, кемнең уразасы ди, иң саваплысы менә, иң камиле ди. Аллаһны күбрәк зикер иткәннеке ди. Менә без бөтенебез ураза тотабыз ди мәсәлән. Кемнеңдер зур дәрәҗәләргә күтәрә, ничек итеп? Кем Коръәнне күбрәк укый, кем күбрәк зикер тәсбих әйтә, кем күбрәк тәхлил кыла. Ә Коръән уку иң зур зикерләрнең берсе. Чөнки анда гел Аллаһны мактау, Аллаһны данлау, Аллаһны тану. Шуңа да менә бу айны безгә ничек әле Коръәнгә дә вакыт салырга кирәк. Өченче Рамазан ае юмартлык ае. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи бик юмарт кеше иде. Ничек Бухари Муслим җыентыгында килә, ул ди бик юмарт кеше иде ди. Үзендә бер нәрсә калмый ди. Гел ярдәм итәргә тырыша, гел бирергә тырыша иде. Әмма аның юмартлыгы ди Рамазан аенда тагын да арта иде. Тагын да юмартрак кешегә әйләнә иде. Шуңа күрә бу әле безнең бүлешү, бирү, сәдакалар өләшә торган ай. Һәм бигрәк тә Ураза тотучыларны ифтар кылдыру ае. Ни өчен? Чөнки Пәйгамбер саллаллаху әйтте, Мән фат э, Тирмизи Ибн Маҗа җыентыгында килә, сахих хәдисләрдә мән фаттара саиман камана кана лаху мислу әҗрихи гайра аннаху ла янкусу мин әҗри саим шәйән ди. Кем ди ураза тотучының ди авызын ачтыра икән ди, Ягъни ифтар кыла. Хөрмә бирәме, су бирәме, җыеп ашатамы ди. Шушы авыз ачтырган кешегә дә ди, теге ураза тотучының ди әҗере бара ди. Әмма берсенең дә әҗере кимемәс ди. Теге ураза тотканның кешенең дә әҗере үзенә булачак. Шулай бит. Авыз ачтырган кешенең дә үзенең ураза тоткан әҗере булачак. Әле аңа ди өстәлә ди теге ураза тотучының әҗере ди. Уйлап карагыз менә бер 20-30 кешене ураза тотучыларны җыеп авыз ачтырдың икән, сиңа теге 30 кешенең дә әҗере языла. Ни өчен? Чөнки син юмарт булдың, Чөнки син Пәйгамбер саллаллаһу алейһи шушы хәдисе белән дәлилләнеп, Аллаһы Тәгаләдән әҗер итеп ифтар кылдырдың. Әйе. Әйе, монда теге ураза тотмаган кеше дә килсә була, проблема юк. Бәрібір вағаз ишетә, бәрібір хәерле кешеләр белән утыра дигәндәй, кайбер кеше әйтә, ураза тотмаган кеше килмәсен дип, шулай бит инде. Килсен, бәрібір ул анда вәгазьләнә, бәрібер нәрсә булса отып кала. Әмма әҗере язылачак, кем инде ураза тотты. Шуңа күрә тырышырга кирәк менә ураза тоткан кешеләрне ашатырга. Әйе, кайбер кешенең мөмкинчелеге булмаска мөмкин зур стәлләр ясарга. Әлхәмдүлилләһ, хөрмә алып куй, су китереп куй. Синең алып килгән суың белән, хөрмәң белән генә авыз ачсалар, сиңа әҗер була. Юмартлык ае, бүлешү. Димәк, бу айда әле безгә әзрәк матрас астында запасларның бер өлешен нишләргә кирәк? Бүлешергә фәкыйрь мескеннәр белән изгелек юлында. Шуннан соң дүртенчесе аерылып тора, э, Рамазан ае күп итеп, озак итеп, нәрсә белән? Нәфил намазы белән. Ягъни халыкта таравих. Таравих намазы мәгънәсе ял итү дип тәрҗемә ителә. Ягъни җыелышып бергә Ял итәбез. Безгә эш булып тоела инде ул, шулай бит? 40 минут укыйсың да, уф, ардым инде дибез. Ягъни безнең иманыбыз шундый булганга күрә арыта. Менә монда бик мөһим мәсьәлә бар. Таравих намазы хәерле, озак итеп, озын итеп укылса. Кайбер кеше әйтә, кыска сүрәләр белән тиз-тиз генә укып чыгыйк дип. Җәмәгать, Рамазан ае ул именно менә төннәрен намазда үткәрә торган ай. Син үзең укый алмыйсың икән, сәламәтлек белән утырып укы. Утырып та укыймыйсың икән, пожалуйста, син ирекле. Сине бер көчләми. Чыгып кайтып кит ипләп кенә. Беркем бер сүз әйтми. Әмма инде кемнең озак итеп, тәм табып, ял итеп, Рамазан ае дип озак итеп таравих укыйсы, синең тәнкыйтьләргә хакың юк. Чөнки бу айда Коръән чыгалар таравихларда, бершәр җуз укыйлар, шулай икешәр, өчешәр сәгать торалар. Чөнки бу таравих ае. Моңа дәлил Пәйгамбер саллаллаху нәрсә ди? Бухари җыентыгында килә торган хәдистә, "Мән кама Рамадана" ди, имана ва ихтисабан, гуфира лаху ма тақаддама мин занбихи ди. Бухари җыентыгында килә. Нәрсә ди? Кем дә кем шушы төннәрен ди, намазда ди, үткәрә икән ди. Рамазан аенда ди, төннәрен кем намазда үткәрә икән ди. Шушы намазга хәтлек булган, шушы Рамазан аена хәтлек булган гөнаһларын Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Кичерер ди, гафу итер ди. Монда кайбер кеше әйтә, менә бит ди хәдис бар бит ди. Пәйгамбер саллаллаху әйтте ди. Теге үзегезнең артта булучыларга карагыз, алар арасында олылар, авыртулар бар, намазыгызны кыска тотыгыз ди. Бу кагыла фарыз намазларга. Бу кагыла безнең җәмәгать белән мәҗбүри булган фарыз намазларга. Бу нәфел, сөннәт намазларга кагылмый. Нәфел ул добровольный. Телисең икән укыйсың, озак итеп укыйсың, теләмисең икән, пожалуйста, утырып укы. Кайтып китә. Но шушы Рамазанда гыйбадәт кылырга теләгән кешеләрне тыерга, тәнкыйтьләргә, уф булды инде, җитәр инде дип хакыбыз юк. Чөнки бу бит шушы намаз укый торган ай. Без болай да инде 11 ай буе яшәдек дөнья белән. Шулай бит. Бер айны гына багышла инде Раббың өчен. 11 айны бит инде Аллаһ Тәгалә бирде, эшләдең, кәсеп иттең, күңел ачтың, шулай бит. Все, җитәр, бер айны гына багышла, бер ай түзәлмисеңме әллә? Раббың биргән, сиңа көн саен һавасын биреп тора, суын биреп тора, йөрергә аягын биргән, күрергә күзен, все, бер айны багышла Раббың өчен. 11 ай болай да синең җитте дөнья өчен. Багышла бер аеңны Раббың өчен, шөкер итеп. Шуннан соң безнең бишенчесе, менә монысы иң авыр инде, ураза тәрҗемә ителә имсәк дип, тыелу дип. Рамазан ае барча гөнаһлардан тыела торган ай. Ашау эчүдән генә түгел, җәмәгать. Монысы вообще ерунда, ашау эчүдән түгел. Кеше уйлый бит инде, ой, ничек ачтырырмын инде, ничек диета тотырмын инде, шулай бит. Ничек ачтырасы булыр инде дип. Анысы өчен вообще мәшәкатьләнәсе юк. Аны ачтырып була. Әмма менә телеңне тыеп карасың, ураза тоттырып, о, монсы малай вообще. Гайбәт сөйләмичә, кеше тикшермичә, күршене күзләмичә, шулай бу нишләп йөри икән димичә, шулай бит? Талашмыйча, бәхәсләшмичә. Уразаның бит максаты тыелу. Менә ни өчен ашау эчүдән тыела? Чөнки тамак тук булса, шулай бит, нитсә, нәфес нитә башлый, рәхәтлек тели башлый, күңел ачасы килә башлый. Ә ач булганда әле ул икенче төрле фикерли. Ач булганда әзрәк кенә җитди сорауларга җавап эзли башлый. Фикер сәләте яхшылана. Тамак тук булганда все. Тегендә барасы килә, монда барасы килә, күңел ачасы килә, шулай бит. Әмма җәмәгать имсәк тыелу, тел, күз, колак, аяк, кул тыелырга тиеш. Безнең кайбер ата мискен бер ашказаны гына ураза тота. Ашказаны гына тыела. Тел ничек гөнаһ кылды, ничек тикшерде, сөйләде, шулай ук дәвам итте. Күз ничек карады анда, күзләде, шулай бит инде матур апаларны, ул һаман күзли карый. Колак ничек тыңлады, үләксә сүзен шулай бит. Гайбәт нәрсә ул? Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә? Гайбәт нәрсә диде? Кардәшеңә ошамаган ягын сөйләү ди. Ул аны чагыштырды, менә берәрегез ди, үләксә янында тора алыр идеме ди. Юк инде, ничек инде ди. Менә кардәшеңне дә шулай үзе югында аны чәйнәү ди, шушы үләксә итен ашауга тиң ди. Ә бездә ул хәләл әйбер шикелле гади. Шуңа күрә менә тагын да безнең Бухари җыентыгында килә торган менә бу хәдис белән ныгытасым килә. Мән ләм яда каула зури вал амалу бихи вал җәһлә фәләйсә лиллаһи хаҗҗатун ан яд'a таамаһу ва шарабаху. Уразаның максатын күрсәтә торган хәдис. Кемдә кем ди начар Сүзләрдән тыелмый икән, ди, буш, гайбәт, кеше тикшерү, шулай бит, сүгенү, талашу һәм гөнаһлы гамәлләреннән тыелмый икән, ди, Аллаһы Тәгаләгә аның, ди, ашау-эчүдән тыелу кирәк түгел, ди, җәмәгать. Менә иң авыр уразаның шунысы. Ашау-эчү түгел. Менә монысы иң авыры. Күпме кеше диета гына тота, шулай бит? Менә ураза да безгә килде ни өчен? Шушы гөнаһлардан ял итеп, гөнаһлар кылмыйча күңелләрне, калебләрне паклар өчен. Атна саен мунча керәбезме? Керәбез ни өчен? Чистарыныр өчен, шулай бит. Тәмле исләр килсен өчен. Бер-ике ай мунчага кермәсәң, все, безнең яңа да килеп булмый. Менә җәмәгать күңелне, калебне шулай ук чистартырга, покларга кирәк нәрсәләрдән, менә шушы гөнаһ шакшылыгыннан, гөнаһ пычраклыгыннан. Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә диде? Адәм баласы гөнаһ кылган саен калебе ди карала ди. Калебенә бер кара нокта куялар ди. Шушы кара ноктаны ди чистартабыз, җуабыз изгелек белән. Менә бу бер ай без чистарынабыз. Все, тыябыз нәрсәдән? Тыелабыз гөнаһлардан. Чөнки ләалләкум тәттәкун диде. Әйттем бит, вагаз ахырында әйтермен дигәнем, бәлки сез тәкъвалылардан булырсыз диде Аллаһ Тәгалә. Тәкъвалык нәрсә ул? Тәкъвалык менә шушы инде. Викая. Саклану чараларын алу. Менә без бит инде саклану чарасын алабыз, юлда йөргәндә карыйбыз, шулай бит карап кына чыгабыз. Машинада йөргәндә дә бәрелмәс өчен, юл фаҗигасенә юлыкмас өчен кагыйдәләрне үзебез главный дорогадан барсак та, яшел янса да без карыйбыз тиякка да, бу якка да, дөрес микән, килмиләр микән дип. Газга басучы булса да, бездә главный булса, тормозга басабыз. Пандемиядә дә саклану чараларын күрдек, кул юдык, маскалар кидек, шулай бит. Аллаһның газабыннан куркып, без сакланырга тиеш гөнаһ кылудан да. Тәкъвалык ул нәрсә? Аллаһы Тәгаләнең әҗер савабын өмет итеп изгелек кылу һәм Аллаһның газабыннан куркып гөнаһлардан тыелу. Менә ул тәкъвалык. Кем хакыйкый тәкъва кеше, ул күбрәк тырыша игелекле, хәерле гамәл кылырга һәм булдыра алганча бозык, начар, гөнаһлы гамәлләр эшләүдән. Менә хакыйкый тәкъва. Бәлки сез шушы тәкъвалыкка ирешерсез, ди Аллаһ Тәгалә, шушы ураза тотып. Чөнки иң тәмле әйбер ашау эчү, шулай бит? Ашау эчүдән тыелырга инде иң тәмле, иң кирәкле әйбердән тыела алгач, син моннан инде болай да тыела алырга тиешсең. Чөнки монсыз да, моны эшләмичә дә яшәп була. Ашау эчмичә әле яшәп булмый. Әмма шушы хәләл булган әйберне дә тыеп, син нәфесеңне тәрбиялисең. Гайбәтсез дә, кеше тикшермичә дә, буш сүзсез дә яшәп була бит. Була. Аллаһ Тәгалә әйтә, тыел ди. Нәфсеңне тәрбиялә ди. Һәм алтынчысы, менә шушыга кайтып калайын, ул да булса сабырлык ае. Чөнки безнең сабырлык өчкә бүленә бит, галимнәр өчкә бүлде, шулай бит. Изгелек кылганда да сабырлык кирәк. Менә монда бит тыңлап утырыр өчен дә сабырлык кирәк. Коръән тотып укыр өчен дә сабырлык кирәк. Чөнки телефон карыйсы килә, телевизор карыйсы килә, тегендә барасы килә, әмма сабыр итәсең Коръән тотырга. Таравихта ничек сәгать буе басып укырга сабырлык кирәк. Ураза тотыр өчен сабырлык кирәк. Һәм икенчесе нәрсә, гөнаһлардан тыелу өчен дә сабырлык кирәк. Шулай бит, түземлелек кирәк. Сөйлисең килә, но ураза бар бит дип тыясың үзеңне. Өченчесе Аллаһның тәкъдиренә сабыр итү. Аллаһ Тәгалә төрле сынаулар бирә. Һәм менә бу да, әлхәмдүлилләһ, безнең язмышыбызга язган икән, димәк, без моны тотырга тиешбез. Ягъни уразада шушы бөтен төр сабырлыкта җыелган. Изгелек, гөнаһтан тыелу һәм тәкъдир. Һәм менә шушы сабырлык белән шуңа күрә әйтәләр, Рамазан ае сабырлык ае, түземлелек ае. Түзәсең син. Хәләл булса да тыеласың. Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә әйтте, "Иннама юффи сабируна әҗрухум бигайри хисаб" ди. Менә кем дә үзен шушы сабыр итеп үткәрә икән ди, изгелек кылуда, гөнаһлардан тыелып, без аларга ди шушы сабыр ияләренә ди әҗерне ди хисапсыз бирәчәкбез ди. Хисапсыз. Бик күп итеп. Шуңа күрә менә бу айны 6 пунктны алдык шулай бит. Аллаһ Тәгалә әле кайберләре киләчәк хөтбәләрдә әле тагын бер үзенчәлекләр бар, аларга инде аерым хөтбәләр багышларбыз. Әмма без менә керер алдыннан шушы 6 пунктны нишләргә тиешбез? Үтәргә тырышырга тиешлебез. Димәк, кыскартып әйткәндә, беренче ураза, Коръән, таравихка йөрү, сәдака бирү, ифтарлар үткәрү. Бишенчесе ул безнең э, тыелу, барча гөнаһлардан тыелу һәм алтынчысы инде сабыр булу. Алла субхана тәгалә менә шушы аят хәдисләр белән инде вәгазьләнеп, хакыйкый иман әһелләреннән булып, Аллаһы Тәгалә таләп иткәнчә, Пәйгамбәр саллаллаху күрсәткәнчә, минминлек белән түгел, Аллаһ таләп иткәнчә, пәйгамбәребез күрсәткәнчә Рамазан аен инде үткәрергә насыйп итсен, Аллаһ субхану тәгалә. Акулю каули һаза ва астагфируллаһ ли ва лакум мин кулли замбин фа иннаху гафурur рахим.